Birinci etapta şolay format bilen жилешабыз. Шуңа күрә иң беренчедән әйтәсем кирәк инде безне бүген уртага салып сөйләшү сүзләр күп булачак һәм үзебезнең эш форматын менә шуннан башлап җибәрәбез. Һәм аны системага кертеп, регуляр ясап, бер-берен белән алышып, сөйләшеп, үзебезнең халкыбыз өчен, республика өчен эшләргә арасында чакырам. Һәм әйтәсем килә, башта список белән карап чакыранчы, әйтәсем килә инде нәрсә. Халыктан да без былтыр август аенда үзебезнең 6-нчы съездны үткәргән вакытта әйттек инде, менә безнең Бөтендөнья конгрессы 25 ел буенча эшләп килә. Һәм шушы 25 ел эчендә күп эшләр эшләнгән. Безнең платформада, базада бар, авторитетта бар. Безне бөтен җирдә дә беләләр. Ул төрле өлкәләр, Рәсәй күләмендә, чит илләрдә кайда гына бармасам да, иң беренче әйтәләр инде безнең борын Сабантуйда, безнең активлык турында, безнең тогрылык турында, халыктан да безнең эштә булып та. Шул вакытта соңгы вакытларда без инде беләбез, бәләкәй алып килде, договор бетүгә, телләр турында сөйләшү, мәктәпләрдә бәләкәй кисүләр буенча. Ләкин без үзебезнең башка йөрибез, үзебез эшлибез, алга барабыз. Тарларга теләүчеләр бар, ләкин әле алда эш күп. Шул вакытта инде менә шу августтан башлап без әйтәбез инде съезд вакытында булды шундай карар кабул ителде, ул безнең президентыбыз ягыннан чыкты инде. Безнең эшләр күп, шул вакытта менә конгресс ягыннан эшләр өчен әгәр дә без милли шура оештырсак, һәм аның рәисен сайласак, бик әйбәт булыр дип без делегатларга бирдек, аны кабул иттеләр. Без әйтәбез инде менә милли шура 75 кеше сайладык, мин үзем милли шура рәисе булам. Һәм шушы милли шура составында 75 кешедән без 15 кеше президиум сайладык һәм безнең устав буенча милли шура елга бер тапкыр җыела, президиум җыела инде кварталга бер тапкыр. Шул вакытта без үзебезнең вазифаларыбызны аңлап, эшкә керешкәч, безнең яңа устав инде бу. Без үзебезнең юристлар аша, аппарат президенты аша сверка ясап инде устав проектларын җибәргәнек Мәскәүгә. Озак кына тикшергәннән соң безгә берничә хата таптылар һәм шушы проектны безгә тәкъдим. Һәм инде без 20 июльгә яңа чираттан тыш съезд куйдык. Һәм анда инде безнең бер генә сорау була, ул шушы хаталарны төзәтеп, яңа проектны, уставны бирергә инде Минюска яңадан регистрировать һәм Алла бирсә, безнең хәзер мышлар эшләү бара, Минюс буенча безнең специалистлар, юристлар аша ул хаталар инде күптән төзелгән, ләкин юридик яктан формалистлар бар, без аларны полностью тикшереп бетеп, шулай эшләп бирәбез. Һәм инде ул вакытта безнең кабул иткән карашлар да юридик яктан дөрес була, ләкин бу безгә үзебезнең эшләр өчен бернинди дә кыюлык тудырмый. Чөнки съезд ягыннан карар кабул ителгән, безнең президентыбыз әйткән сүзләре безнең булай да указ инде, шуңа күрә без алар эшләп барабыз. Менә мин инде 10 ай буенча дип әйтергә кирәк, шушы милли шура рәисе вазифаларын үтәп, үзебезнең эшләрне ничек системага куеп, топлап эшләр өчен күп эшләр эшләнә. Мин инде Рәсәй күләмендә күп өлкәләрдә булдым, безнең автономия җитәкчеләре белән очрашып, иң мөһиме инде кайда гына бармасам да, мин иң беренче губернатор яки глава исеменә хат җибәрәм. Менә шундай вакыйга белән сезгә китерергә исәп бар, әгәр дә мөмкинлек булса, кабул итегез. Үзегезнең вакыты булмаса, үзегезнең урынбасарларыгызга, ярдәмчеләрегезгә мөмкинлек аны бирегез дип, без хәзер кайда гына бармасак, Сахалиннан алып Питерга хәтта дип әйтәбез инде. Һәр вакытта я губернатор белән очрашып сөйләшү була, я губернатор урынбасары, яки Украина аппараты, кем внутренний политиканы курировать итә, шуларга очрашып, безнең татарларга, андагы җитәкчеләргә алар бәя бирәләр, үзләренең сүзләрен әйтәләр, фикерләрен әйтәләр һәм татар халкының
шушы өлкәләрдә ничек яшәүләре, ничек эшләүләре, ничек власть белән бергә барганнарын яки бергә бармаганнарын сөйләшәләр. Шуңа күрә яктан да дәрәҗә ул яктан күтәрелде. Һәм әйтәсем килә инде, менә мартта президентны сайлаган вакытта без шушындай чара үткәрдек. 7 федераль округта без кустовой очрашулар үткәрдек. Ул Новосибирскида, Челябедә, Ульяндә, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта һәм Архангельскида булды. Һәрбер барган җиргә безнең автономия җитәкчеләре килделәр. Шушы өлкәләрнең хуҗалары белән очраштык. Без 2 җирдә губернатор белән очраштык. Калган җирләрдә губернаторларның, главаларның урынбасарлары белән очрашып, министрлар белән нәшр сайлаулар турында һәм татарларның ничек итеп бу сайлауларга караулары һәм безнең кандидат буенча. Шуңа күрә шундай матур итте, без эшләдек инде. Шуңа күрә менә үзебезнең эшләр буенча без хәзер исполкомның штаты буенча системага, мин таләп иткән система буенча кертеп киттек. Анда зур үзгәрешләр булмады, чөнки булай да исполком бик матур һәм төпле эшләйде. Ләкин мин хәзер үзем инде бәләкәй генә үземнең фикерләр, диләр белән без анда кайберләрне алыштыра башладык. Шуңа карамастан без әйтәбез инде, безнең исполком җитәкчесе Ренат Зинурович, аның 3 урынбасары бар. Беренче урынбасары Зарис әфәнде, ул чит илләр буенча эшләй. Урынбасары Марс әфәнде, ул Рәсәй күләмендә эшләй, һәм Дәврис әфәнде, ул яшьләр канаты белән эшләйләр. Шул вакытта без Тыгарнада үзебезгә аппарат җитәкчесе алдык, Артур әфәндене, һәм инде элек безнең урынбасарлар шушы аппарат эшләрен үзләренең вазифаларын алалар иде. Шуңа күрә бәләкәй генә эшләргә вакыт тәзрәк була иде, чөнки организационный моментлар, протокольныйлар, алар күп вакыт алалар. Шуңа күрә хәзер аппарат җитәкчесе алгаштан ул вазифалары аңа күчә. Менә съездга хәтле бергәләп эшләп, съезддан инде бөтен оештырулар буенча, протокол эшләре буенча бөтен нәрсәләр белән инде безнең аппарат җитәкчесе һәм аның структура алып барачаклар. Безнең замнар инде туп-турдан үзләренең вазифаларын үткәрәләр. Шул вакытта без бүген көндә үзебезнең татарларның штаб-квартирасында ремонт ясыйбыз. Һәм аларса безнең ният буенча съездга хәтле ремонтны бетереп, без анда күчергә тиешбез. Анда инде яңа сыйфатлар буенча, эш тәркемнәре буенча, технологиялар буенча, техника буенча, мөмкинлекләр буенча без зур сыйфатлы итеп эшләйбез. Шуңа күрә без анда көчкәч, безнең анда инде конференция залда була, 20-30 кеше җыелып, шушындай очрашулар үткәреп, түгәрәк өстәлләр үткәреп, сөйләшергә мөмкинлекләр була. Шуңа күрә бу эшләр барган вакытта мин карап торам инде өлкәләр буенча, эшләр буенча һәм безнең Татарстан буенча. Дөньяда Конгрессның Казан иҗтимагый оешмасының җитәкчесе. Инде тарихка киткәндә 2007 елда әле Казан шурасы дип атала иде безнең оешма. Казанда шул вакытта шәһәр думасына депутат булганда миңа тәкъдим иткәннәр шул эшләргә. Аннан соң 2008дә съезддан соң инде безне барыбызны Татарстан берлегендә һәм башка филиал бүлек итеп язалар. Әлбәттә бик яхшы булды. Инде 10 ел үтте. Әлбәттә нәрсәдән яхшы, чөнки безнең анда юридический статус булмаса да, без бергә конгрессда эшләгәнебезне күренеп тора. Конгресс астында икәнебезне күренеп тора. Һәрбер районда, әлбәттә, дөньяда бар конгрессның Казан бүлегенең вазифалары һәм бурычлары һәм җаваплылыгы зур дип саныйм, чөнки Казан шәһәренә сез дә районнарда барыгызда барыйсыз, төбәкләрдә барый, монда нәрсә булганы, нәрсә дәвам иткән, әлбәттә, шәһәр администрациясе белән бергә эшлибез, дөньяда да конгрессы белән һәрвакыт яхшы мөнәсәбәттә эшлибез. Инде мин үземнең чыгышымда таныштырдым. Василий Язычында үзенең чыгышында бик матур гына барлык сорауларга, минем әйтәсе сорауларга, чыгышында әйтәсе сорауларга күп кенә җавапларны ишеттем. Алар шулай булса, безнең бу милли шура оешмасы эшләп китеп, шулай безне ай сайын җыеп, без районнарда да, шәһәрләрдә дә үзебезнең инде статусыбыз, дәрәҗәбез, безне таный торган кешеләр администрациядә, халык булса, әлбәттә алар арасында үзебезнең нигездә белән эшләребезне күрсәтә торган, дөрес итеп, бер елда бара торган булса, ул дөрес булыр дип уйлыйм. Инде күп кенә эшләр эшләнгән, күбесе әлбәттә күренми дә аның теге ашаган, белми тапаган белән дә, шуңа күрә мин сезнең белән киңәш, сезнең тәкъдимнәр белән бик шат, аның дәвамы булыр, без бергә булыйк.
тырышабыз, чөнки экономика һәм сәясәт юлларында, анда икътисади юлларда болай да эш күп, менә халык белән, гади халык белән, балалар белән, өлкән эшләр белән эшләгәндә һәрбер кешене җәлеп итәргә, татар дөньясында үзенең өлешен кертергә тырышабыз. Görüşülüşlerin kaldırım indi. Önce fikirge gelen muhtavasını kiles. Türkistan'dan indi kongresinden neden dünya sarılan Tatarlarını birleştirip şirketlerin yaxşı biliriz. Onlar aralaşılar muhtaç. Ama indi bana bizimiz söyleşe başlagaç, onların bizimizle aralaşılar bir muhtaç ikimiz. Indi tuttuğumuz söylevden şunu kadar derecede sağlıdır indi. Bana son 2 yılda Türkistan'daki Baltaş rayonu Respublikanın üzerine başkalasına yakın bollar. Şimdi biz türlü delegatsiyalarını kabul ederiz. 2010 yılda anadar zor delegasyonu kabul edirge bizge mümkünlük buldu. Bütün Rossiya Tatar oğulları işmekerleri bizde olup gittiler. Şulay oyunda 6. Siyaz delegatları da bizde buldu. Ama şimdi bizden Akkalfa uyuşması bilen bedeşler onlar tarafından uyuşturulan ilk zor çaralar bulubuzdu. Әмінде әрбір келген кіші Рүстәндеген районның шесталығына, онда енді татарларының шындай матур яшауларына сұқпанып кетелер. Бұл турыда енді біркімдердеген енділер агитация бару да керек түгіл, ол сырда түгіл. Конгресті әлбәт бөлімі жетекшісі болып, бұна Ильяс Финзеліш кеткеннен соң, он матур алып барған işlerinin devamшысы болып қалдым. Бірінші іліккінәне. Аңа қадарны 14 yıldan başlап мен bütün dünya Tatar Kongresi başında uyuşkan Akkalfaq Tatar Xатын Kızlar Cemiyeti'nin жетекшісі болып. Şuşu vasfan alıp bardım önlemçiliğinde. Hem ettirge gerek bu milletimizge, dinimizge, elimizge kağılışlı bu problemler, bu semalar meyinde işitip giden, kongresta kelgeçkine anlar işitiyorum tügel. Men 97 yılda Elmet şehirinde en birinci bulup Tatar tilinde çıkartırgan Yaşlar Zamanı degen basma açkan kişi. Özümüz uyuşturup, özümüz aşıp, onu 15 yıl devamında yaşattık. Hem el oğluna da tügel. Bu yönde Respublika'da bir bulgan görünüştür. Yaşlar Zamanı degen gazet içinde Roz gazetesini приложение etip alıp bardım. Biz bütün öğrengen Rus'un içinde Tatar çıkargan. Ama kersince. Söz de yok indi. Mekşer başkalası bolgan Elmet şehirinde elbette Tatar tilin okutuğunu, Tatar tilin öğrenimini birinci planga koyup iş alıp barı birden jеңелерden түгел. Çünkü bunda indi birinciden milletçiler жетекшілік ете. Міне айтып кетті, Зелена Дұрскидан да жетекші ханым. Шынап та бізге бір удостоверение болсын еді.